Чуашстанның Батыр районы Кызыл-Шишмә авылында шәҗәрәләргә багышланган авыл бәйрәме узды. Авылдашлар бәйрәм кунаклары саланың бай тарихы белән танышты. Ул 16-нчы гасырдан ук башлана. Шулай ук бу көнне авылның HD форматтагы үсеш моделе дә тәкъдим ителде. Бу көнне авылга нигез салучы гаиләләрнең бай шәҗәрәләре турында мәгълүмат та алырга мөмкин иде. Кызыл-Шишмә авылында хәбәрчебез Эльвира Хөснетдинова да булып кайтты. Галимнәр бу җирлектә инде 3000 еллар элек үк кешеләр яшәгән ди. Бүгенге Кызыл-Шишмә авылына 1555 елда нигез салына. Казан ханлыгын яулап алганнан соң, Явыз Иван көньяк чикләрне саклау өчен чик сызыклары ясый. Берсе шушы авыл тирәсеннән узган. Касым ханлыгыннан йомышлы татарларны бирегә күчереп утыртканнар. Менә монда Уразилдегеләр дигән бит. Табылдайлары тагын эч бабасы Янгураз бабай накалец монда калган. Анарга кадәр монда татарларда яшәгән. Мордвалар яшәгән. Чуашларда булган. Мордвалар, чуашлар киткән, татарлар калган. Ләкин элекке татарлар битеме или күчеп китеп, или беткәннәр инде. Хәзер аларның дәвамнары юк. Хәзер дәвамы менә бу Янгураз бабайның иң карт нәсел була инде ру. Bizə oldu, hazırki devam bulğanı. Ленар Исхаков авылга нигез салучыларның шәҗәрәләрен 20 елдан артык өйрәнгән. Авылның һәр гаиләсенә кирип, изләнеп 15-16 буынга хәтле җиткән. Әлеге шәҗәрәләр бәйрәмдә дә тәкъдим ителде. Авылның атамасы да элегрәк Убейначарова булган. 1928 елда аны киңәшләшеп Кызыл-Шишмә дип үзгәрткәннәр. Кызыл-Шишмә авылында 6 урам бар. Бүгенге бәйрәмдә һәр урам үзенә генә хас булган үзенчәлекләрне һәм анда туып үскән шәхесләрне күрсәтте. Әлеге чара беренче тапкыр үткәрелә. Һәрбер урам кебек безнең урам үзенчә хезмәт белән, данлыклы кешеләре белән, күренекле шәхесләр белән, бүгенге көндә төрле төбәкләрдә эшләүләре белән бик бай. Мыңга кигә бай булган кешеләребез күп безнең урамда. Гармоннар төзәтү эшләре менә пенсиягә чыккаскына барлыкка килде дисәң дә була. Менә бу гармон безнең әтиләрнең, бабайларның гармошкасы булган. Мәскәүдә яткан, күптән эшсез яткан дигәсен уйнарлыгы да юк иде. Менә мин аны ясадым. Ничәнче елы гармон икән бу? Прадедушкаларныкы бу. Bu beyramga. Kim setkası kiliyen, kim kaviruna kiliyen, kim stel kullangan itagda. Her kişi bizim uramda bu stelde kullangan uçakçı etken. Komsomolsk uramı знаменитый кешеләргә бик бай. Вот Байнуллин Айдарның әтисе заслуженный работник метро, Айдар заслуженный работник культуры Российской Федерации. Мин, например, Үзем заслуженный Чувашской Республики, это почетный работник образования Российской Федерации. Это бывший чемпион республики по классической борьбе. Авыл хуҗалыгында күп эшләгән кешеләр. Бик ката тырыштылар, яшьләр бик матур булды. Матур булсын, матур булып үтсен яшьләргә. Гибрәт булсын, тынычлык булсын. Дөньябыз тыныч булсын. Что это образец. Только так можно возрождать Россию, возрождать деревень. Не должны пустовать эти деревни, не должны там уменьшаться количество людей. Наоборот, я считаю, что надо создать условия, чтобы каждый человек, который вырос в деревне, да, пусть он едет, учится, работает, но надо ему дать пример, строить что-то у себя в деревне, поддержать деревню, она должна жить. И действительно, это самый лучший, самый яркий, самый прекрасный пример для всей России. Һәр җирлек авыл үзенең халкы белән кызыклы. Кызыл-Шишмәдә 417 кеше яши. Авыл элек-электән игенчелек һәм терлекчелек белән дан тоткан. 1743 елда минем 7нче буын бабам Аид Әлмәтов дип языла ул документларда, Әл-Мөхәммәтов инде ул. Ул менә бу авылдан һиҗрәт кылган, күчеп киткән, чукындырудан качып. Чөнки ул вакытларда монда шундый ни бит инде, басым вакыты. Ул менә шул үзенә ирек эзләп инде Нугай ягына, хәзерге Чирмешән районының Карашишмә авылына, минем туган авылыма барып төпләнгән булып чыкты. Мин ушы изге җирләрне күреп бирәм, шуларга дога кылам. По правде говоря, я не верил, что мы вместе вот такое построим. Вот положа руку на сердце. Вообще повезло кызылчишминцам, не только чишминцам и Батыровскому району, да,
что такие мудрые, на самом деле, люди есть, живут, родились с этой деревни. Авылдан чыгучылар арасында танылган фән һәм белем бирү, мәдәният һәм сәнгать эшлеклеләре, төзүчеләр, инженерлар, икътисадчылар, энергетиклар, эшмәкәрләр һәм югары урыннарда эшләүче җитәкчеләр шактый. Һәм иң мөһиме, алар авылын онытмый. Без бит бу авылда туып үскән кешеләр. Безнең нигезләр монда, тамырлар монда, үзебезнең туган як барыбер тарта. Бер дә күрәсе килми ишелгәннәрен. Шуңа күрә хәлдән килгәнчә кемгә нәрсә кирәк? Безне өйрәттеләр булышырга. Әле элекке мәктәп бинасына музей ясау да планда тора, ди Гүзәлия ханым. Моннан тыш биредә 2013 елдан эшләп килгән Сәләт Батыр чатырлы аланы хәзер түбә астына кертелде. Безнең авыл мәгариф буенча һәр вакыт алда иде ул. 19 елда районның главасы алыгыз мәктәпне Сәләткә бирәм, әгәр аны яңадан төзесәгез дип. Безгә килгәчтән мин үзебезнең авылыбызның минем классташым Гүзәлиягә килдем. Әйдәгез шундый бер үзәк төзибез яшьләр өчен, авылны шуның белән җанландырабыз тагы да дип. Шунда инде хәзер шул бер смена булганнан, хәзер инде ул безнең җәй буе 4 смена һәм ел буе эшли торган менә шундый үзәккә әйләнде. Әлеге 3 катлы бинада нинди генә бүлмәләр юк. Спорт булсынмы, иҗат булсынмы, балалар ел буе нәрсә тели шуның белән шөгыльләнә ала. Әйтик, биредә театр студиясе, вокал бүлмәсе һәм хәтта үзләренең тавыш яздыру студиясе да бар. Урта мәктәп базасы җирлегендә яңартып төзелгән Сәләт Батыр яшьләр үзәгендә кунакларга экскурсия да оештырдылар. Балаларны укыту, иҗади үстерү өчен һәр нәрсә бар. Сәләт каршында ял итү өчен мәйданчыклар да корылган. Мондый эшләр авылның киләчәге өчен кирәк. Бу көнне бәйрәмдә авылның үсеш моделен дә тәкъдим иттеләр. Концептуальное предложение да без Чишмәнең развитиесен предлагать абыз. Отправная точка это образовательный центр Сәләт. Шул Сәләттән без уже барсында выстраивать итәбез. Чишмәнең иң самый потенциально развиваться итә торган урыннарны табып развивать итәргә. Это родники, глина, шундый урыннарны табып, аннары зданияларны, которые представляют ценностьләрне, шуларны барсында облагородить итеп, в дальнейшем бергә комплекс ясап развивать итәргә. Бик кызыксынып карап торасызмы? Кайсысы бигрәк тә кызыклы тоелды менә бу проектта сезне? Ой, бик каты кызык. Яңа мәктәп төземәк киләләр. Гостиница була дип төзиләр. Ул авыл өчен бик каты зур нидер инде, үсеш булыр. Ә сездә мәктәп юк идеме моңарчы? Ну, мәктәпне бит инде монда шул зданиедә иде ул мәктәп. Без шунда укыдык 8нче класска кадәр. Аннары күрше авылда укыдык. Шуңа күрә яши тагын мәктәп төзеп, монда күтәрелеп китер инде ул. Соңгы дистәйләрдә авылларның әкренләп бетә баруын, кайвакыт хәтта юкка чыгуын күреп җанармый. Ә Чуашстан Республикасындагы Кызыл Чишмәне күреп күңел сөенә. Тирән тамырлы, данлыклы авылның киләчәге өметле, чөнки аның халкы тырыш һәм иң мөһиме авылын ярата.